Исәнмесез, кадерле дуслар. Мен исемем Артур Галимҗанов. Мин табиб дигән төркемне алып баручы булам. Бүген без төркемнең бер җыелышын үткәрәбез монда. Безнең төркемдә берничә кеше катнаша. Анда Сөембикә журналы, шулай Алина исемле бер кыз, ул тактика укый, бик күп төрле мәкаләләр яза, төрле мәгълүмат чыгара табиб төркемендә. Шуларны укысагыз була безнең төркемдә. Һәм менә бу җыелышта бераз нәтиҗәләр ясарга булдык. Һәм бүләкләр бирү, мәсәлән, байрак бүләк итәм. Рәхмәт. Календарь, тасмалар. Рәхмәт. Һәм иң кызыгы Рәхмәт, бик зур. Бик матур. Бүләк итәбез. Рәхмәт. Шулай итеп, безнең төркемдә катнашыгыз, теләсәгез видео төшерегез, анда мәкалә языгыз, безгә җибәрегез, җибәрсәгез төрле бүләкләр бирәбез. Үз эш тәҗрибәсе белән бүлешегез. Әгәр дә күбрәк кеше катнашса, әлбәттә, телебез үсеш кичерә дип әйтә алабыз, киләчәккә карашлы һәм чынбарлыкка бәйле дип әйтә алабыз. Шулай итеп, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Рәхмәт.